Yılmayıp, gülüp, şatlanıp sələmliyik qadrli dostlar. İsənmisiniz? Abbo, keyfin bik yaxşı buğa yaxlamatırım. Soň əlbəttə, yaz quyaşı yılmaya, tizdən jey. Rəxətdəsin indi. Rafine'nin keyfi şəb bulğaş, minikidən işe var. Şulay etib, tapşırığımızı başlayız mısın? Əlbəttə, efirdə biz Rəzil Kamalov həm Rəfinə Ғaniyullina ketdik. Igor Dmitriyev bilan bugun sağollaşabız, tik uzoqqa tugildir deb ishonamiz. Әлегә егетнең клибын искә төшереп алыйк әле. Düşler күрә идем, анда тиксинидем. Йөрәк гүреләп янды, ушактай. Башларым буталды, җаным да тынмады. Seni yo'qotgachda anladım. Yaşamning ma'nosi, naqobating kiysa, boridik sengina, sengina. Yaşamning ma'nosi, naqobating kiysa, boridik sengina, sengina. Хәзер каршылыгыз премьера. Kim bulur mikan, nindi klip ekan, hozir oshiqlarimiz. Сәләмәтләрем. Без синең белән инде күптән таныш. Һәм мин сине алып барасым килә. Миңа булган бик якын җиргә. Анда шундый рәхәт. Минем күңелләрем тула. Анда мин всегда позитив, та энергия җыям. Һәм мин сине таныштырасым килә үземнең якын булган дусларым белән. Киттекме? Киттек. Менә шушы урын инде ул. Сизәсеңме? Нинди һава монда. Менә булары минем дусларым. Менә монсы Ракель, Фердинанд, Митху. Good.
Яңа Йылдыз проектының Шираттагы сезонына гаризалар кабул итеп бара бит. Син беләсеңме шуның турында? Әлбәттә, TMTV каналының сайтына кіріп җибәреп була. Ә без әлегә беренче сезон җиңүчесен искә алыйк. Ул Эльвира Мифтахова. Өстәп әйтергә кирәк, һәм ул сезнең экраннарда карыйбыз. Йөрәк яралары бик тирән, коткар мине иркәм. Вакыт узды, ябылып куйды, әллә кайчан көткән. Ничек була ул мәхәббәт, аңлат җаным, качырма хисләреңне. Беренче атым йөрәгемне эрет синдә генә өмет уят хисләремне мәхәббәтне уят. Бәгърем минем яратасым килә кабат. Төшләремдә күреп уянам, китмә сөюк, китмә. Ялгызлыкка мине ташлама, ятим итмә иркәм. Очрашулар көтә күңелем, аңла җаным, яшермә йөрәгеңне, сине сагындым. Йөрәгемне эрет синдә генә өмет уят хисләремне мәхәббәтне уят. Бәгърем минем яратасым килә кабат. Бәгърем минем яратасым килә кабат. Рамил Закиров, ул әле җырчы булудан тыш безнең коллега да бит әле. Әйе шул. Кемнәр әле белми, Рамил TMTV каналында яшьлек тавышы хит парадын алып бара. Ә бүген ул җырчы һәм катнашучы ролендә. Шуңа күрә аның клибын тизрәк кушып җибәрәбез. Рәхим итеп карап алыгыз әле. Синдә генә кара җимеш чәчләр, эндәшкәч ишетәм шикәр сүзләр. Ай шундый тәмле, үзе берничек булмай, түзеп чәчәкләр ата безнең яшь йөрәкләр. Каракай тәмлеме, берлегән иреннәр карама, берсенә барлыгын күзләр, иләштәй йөзеңлә, шомыртай керфекләр үзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа.
Bar kilgen şiyeler Ay şunday temli Uzib bir nişik bulmay Uzib süyüde bata Bizning yaş yürekler Qarakay temleme Birigen erinler qarama Birsine varlığın kuzlar Nileştey yüzünle Şumurtay kirpikler kuzundey Sirinler Allah baram sana Senin bilen bir kıyılmay tiller Atlagan izinde üse güller Oy şunday temli Uzib bir nişik bulmay Tuzib süyüde bata Bizning yaş yürekler Qarakay temleme Birigen erinler qarama Birsine varlığın kuzlar Nileştey yüzünle Şumurtay kirpikler kuzundey Sirinler Allah baram sana Туйдырдылар бит инде бу күршеләре. Ну бар сөйләшеп киләләр шулар белән. Ярар инде. Минем җырны тыңлайлар бит. Юл итсеннәр кешеләр нормально. Ну бар инде сөйләш менә шулар белән, Ярар. Qarakay temleme Birigen erinler qarama Birsine qarlaran kuzlar Nileştey yüzünle Şumurtay kirpikler kuzundey Sirinler alıp baram sana Yılının en kütülgen vakıgası. Грандиоз шоу. Tekka programı. Танылган җырчылар. Şın hisler. Сез яраткан җырлар. Kazan Piramida TMTV премиясы. Рәхим итегез. Яшь чикләү 6+. Ой, yüreğim. Şu yüreğime sertsi bulmadı. Ой, зачем yüreğine sen benim akıldaval Lakin kaçaklarga Рөхсәтеңне син не давал Синең бөюдән Башымда минем суета Күңелем сиңа тарта Йөрәгем сикерә Син төшсәң биергә Янымда Син бейсәң янымда Син кылансаң йөрәгем сикерә Син төшсәң биергә Янымда Син бейсәң янымда Син кылансаң йөрәгем Yanıma Ağzını papitim Yüreğimni açıp Любовь Марков сиңа айтим Синең биләрең Менә ичмасам аппарат Сине күрсәм мин бик рат Йөрәгем сикерә Син төшсәң биергә Янымда Син бейсәң янымда Син кылансаң йөрәгем сикерә Син төшсәң биергә Янымда Син бейсәң янымда Син кылансаң йөрәгем Минем мыегым синең карашыңны урлый Сиңа иркәләнәм Песиккә бит мырлый Синең яныңда Анатолла хата хандрус Тагыз калиус, неврус, калирус, варикус, пантилус Ой, йөрәгем сикерә Син төшсәң биергә Янымда Син бейсәң янымда Син кылансаң йөрәгем сикерә Син төш
Менә нәрсәсе кызык, тапшыруыбызның кайбер катнашучылары безнең коллегалар, әйме? Әйе шул, мисал өчен Айгөл Закирҗанова үзе җырлый, үзе топ-клип тапшыруында катнаша, үзе әле шулай ук яшьлек тавышында алып бара. Сәләтле тырыш кеше инде, әллә кайдан күренеп тора. Айгөлнең клибын да карауга күчик инде. Айгөл Закирҗанова, каршы алыгыз. Ялгыш карашына хак сүзләре керде. Ятылар бозды безнең араны. Миңа гына сөеп баккан күзләр, нигә диеп ятка карады. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Газапланып үтә һәрбер көннең, шит ярлар синең кочакта. Нигә инде мине сайламадың, дөрләп янам кайнар учакта. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Һәрбер көн сине уйлап узам, таңын арата синсез иртәләр. Йөрәк җавап таба алмый ярсына, араларда безнең киртәләр. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Рәхәт миңа синең белән. Бу тормышта бик рәхәт.
Менің бұл сөздерін қоядыр ишіткенім бар түсілі. Бұл бит Альберт Валиуллинның жырынан. Демек, қазір аны иғлан етешекбіз. Итәрбез, тик хит парадта ул башка жыры белән. Менә сүз уңайыннан клипның сюжеты бик ошады миңа. Карау рәхәт. Килешәм синең белән клипны кушып җибәрәбез. Сезгә посылка? Миңа? Кемнән? Монда язылган картлар йортыннан. Сау булыгыз. Рәхмәт. Син миңа, мин сиңа якын едем. Үзеләрдә ышкыннар калмаган. Кайчандыр дүрләгән ушакның ялкыны сүрелеп югалган. Гомерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Ялгышып адашкан җаннарны язмышлар бигезләп парлаган. Ни гомер төзелгән бәхетнең шәкләрен төзәргә юл куймам. Гомерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Гомерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Ятларны һич кертмәм. Әбри Хабриев бер шәхес ішінде күпме сәләт тупланган бит.
Әйе, үзе жырлый, үзе сөйлей, үзе жырлар, шигырьләр яза. Әлі хуҗалыкта да бик тырыш дип беләбез үзен. Талантлы кеше бар яктан да талантлы инде. Әфәрин әбри. Синең кино клибыңны карап китик әле. Одумайся, дура. Назад пути не будет. Сама будешь просить. На коленях же будешь молить. Деньги же рано или поздно закончатся. Я тебе еще раз повторяю. Это было еще до тебя. Вернешься, будешь умной девочкой. Знаешь, наверное, ты прав. Таң шығында бәхет таптым бүгін, сен қалдырып кеткен едіңіме. Янар бір ноқтасы қалмағанdır, бір яшасын енді дейдіңме. Gül üstünde susap yatkan bәхет, şunday tansıgıl senidinme. Мәңгі yaşatırga bәхет gülüm, yürek nazın anla üreğime. Serlenip şaşıp şu bәхетine, kollarıma ağaç güldün mü? Min öpkemge taşın künleşüden, şul güllerini taptap yürüdün mü? Gül üstünde susap yatkan bәхет, şunday tansıgıl senidinme. Мәңгі yaşatırga bәхет gülüm, yürek nazın anla üreğime. Koğuş oynaganda adaştırayım әлі dedіңме? Әмин таң шығында бәхет таптым, сен қалдырып кеткен едіңме? Gül üstünde susap yatkan bәхет, şunday tansıgıl senidinme. Мәңгі yaşatırga bәхет gülüm, yürek nazın
яшәтергә бәхет гөлем йөрәк назын аңа өреймә йөрәк назын аңа өреймә таң шығанда бәхет таптым бүгін Ширатта команда матырым? Сүмбіл Билаловны қаршы алабыз. Көпчілік телевизор қараушыларыбызның яраткан жырчыларының бірсі бит ол. Сүмбіл күптәннән сәхнәдә аның профессионаллыгы белән моны аңлап була. Һәм шулай ук күреп тә була. Клибыннан мәсәлән, игътибар экраннарга. Йылмайып бер көлгенә, күңел гөлгенә, йөрәккә утлар яккан, ул бит җаным син генә. Очрашулар көт кенә, кил дип әйт кенә. Матур тормышның юлын мине белән үт кенә. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көтүме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көтүме дип кагыл минем кулыма. Уйларым синең янда, йокысыз таңда. Мәхәббәт һәм син дә мин, калабыз бу җиһанда. Каршы алла ай юлы, шатлык туп-тулы. Татлы хыялның барсын, сөйлим сиңа бу юлы. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көтүме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көтүме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көтүме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көтүме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көтүме дип кагыл минем кулыма. Динара Сәйдбатталованың клибы біреуні дә битараф калдырмады. Клипның башыгына да ни тора? Мин әллә берәр фильм башына микән дип уйлаган идем. Әле күрмәгән булсагыз, рәхим итеп, сез дә карап узыгыз. Игътибарларны экраннарга юнәлтик.
Көзін юмып қабат еске ала әне құлы салған ұл ашларны сағыш тұлы көзлер қотқа тоқай көз яшьләре тамалған хатларына Аяз күндә дулы ярсыда Салқын жиле жаны үшіде Тәрәзәгә қара шит жерлерде Ятим жаннар үйден хәбәр көтә Шықсын дейіп қияш зәңгер көкте Адымнарын санап юл бойлайды Әди қойда дейіп нәни бала Қойшан қойта ол дейіп сұрайды Аяз күндә дулы ярсыда Салқын жиле жаны үшіде Тәрәзәгә қара шит жерлерде Ятим жаннар үйден хәбәр көтә Тәрәзәгә қара шит жерлерде Ятим жаннар үйден хәбәр көтә Ятим жаннар үйден хәбәр көтә Тормышлар мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Менә матурым, син дә җырлый-җырлый аңлата башладың. Хәзер кайсы клип буласын? Әллә аңладың? Соң әлбәттә Ләйсән Гимаева һәм Булат Байрамов. Ну, алайса каршы алыйк. Язмыш сукмагын, бұрма юлларын, жеңел үтәргә кулга алып кулларын. Бейіп яшәргә, жырлап яшәргә, сөйіп дәшәргә тик уйларым. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Карап күзләргә, янып хисләрдә, тормыш юлларын насыйп булсын үтәргә. Шатлык таратып, бәхетне татып, бары яратып, гел яшәр
мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Рәзил, тапшыруны дәвам итәргә ризамы син? Әллә нинди сораулар бирәсең син? Риза әлбәттә. Алдагы җырчыны игълан итәргә? Шулай ук риза. Җырның исемен беләсеңме? Җырның исеме дә Риза, аңладым мин сине. Сиринә Зайнетдинованы каршы алыгыз. Көңелем бір сиңа тартыла, якынайым сиңа
Ну, хәзер беләбез инде, кем икән ул абсолют хит башкаручысы. Белербез ашык Маразил. Әлегә бөтен катнашучыларны барлап алыйк әле. Qarakay təmləmə Bərgən irinlər qarama Birsinə qarlığın tüzlər Biləştəy yüzünlə Şımırtay kirfəklər Üzündəy Sirinlər Allah barar sina Yüragim sikire, sen düşsen bir yerine yanımda, sen değilsen yanımda, sen kalansan yüragim sikire, sen düşsen bir yerine yanımda, sen değilsen yanımda, sen kalansan yüragim. Үтәр айлар, узып китәр йыллар, яраларны вакыт дауалар. Сине искә алып кайчагында, сызылап куяр иске яралар. Ömürler bitsinesiz ötülgen, durmuşlar jaylanıgan bir küpeden. İndi min yüreğimi türinem, yatlarını hiç kırtmam, yok kırtmam. Gün üstünde susam Yatqan bəxit Şunday tanısa ol seni denmək Məngə yaşatırgər bəxit gülüm Yürək nazına ürünmək Qarşı qarşı aldıma Çıx sen yollarıma Kütümü deyip qağıl Menim quluma Qarşı qarşı aldıma Çıx sen yollarıma Kütümü deyip qağıl Menim quluma Ayaz gündə dolu Yarsıda Sakın jille canı üşüde Turmuş мәхәббәт белән тулганда Яхшы кайф булганда Бергәләп яшәү рәхәт Янда дуслар булганда Мәхәббәт белән тулганда Яхшы кайф булганда Йөрәкләр янып торганда Uçlarıma sarıp yüreğim Rıza diyen sözü eytemin Günyelimde küpnün az bulsa Barın sina bilek iterinin Менә хәзер алданып кисәтеп куям. Тапшыруыбызда бик күп матурлык булачак. Синең белән гомер итеп, ул әйберләргә әйләнгән инде мин әнисе. Юк, шундап әйтәм, матур җыр, матур клип һәм иң мөһиме гаҗәеп матур Аида. Булай булгач, клипны карамый булмас инде, игътибар экраннарга.
Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, кошлар моңа тыңлап үткәрдек без язгы кичләрне. Уйларыбыз һәр чак бер булса да, яшердек без сөю хисләрен. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, дустым, серләр уртак, сүзләребез безнең бер иде. Гомер үткән, юллар кисешмәгән, бүген безнең сөю юк инде. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Шулай итеп, җырлы сәяхәтебез дә ахырына якынлашты. Безнең белән булганыгыз өчен сезгә зур рәхмәтләр әйтеп, сезнең белән саубуллашабыз. Студияда мин Разил Камалов, Һәм мин Рәфина Ганиуллина булдык. Исәнлектә күрешик. очрашканчыга хәтле.